Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibn Mas'ud'dan Allah Rabbul Izza аңардан разый булсын китерелә. Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Өч кеше булганда икегез пышылдап сөйләшмәсен, чөнки бу өченче кешенең кәефен боза." Хадис китерелә Имам Бухари һәм Имам Муслим хадисләре җыентыгында. Ошбу хадис әдәп-әхлак турында. Өч кеше булганда, икесе пышылдап сөйләшсә, яисә икенче телдә сөйләшсәләр, кайсын өченче кеше аңламый. Теге кешегә, өченче кешегә ул китерәчәк ниндидер бер кыенлык һәм аның шуңардан кәефе бозылачак. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям безне өйрәтә яхшы, иң яхшы, иң хәерле мөгамәләдә булырга барлык булган кешеләр белән. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.